Вы приучили нас и вообще победам на Дакаре, и мы не сомневались в вашем триумфе. Гадәттә җиңү яулаган спорт командалары Кремльгә рәсми киемдә килә, ә КамАЗ Мастер клуб формасыннан. Дакар узышы төгәлләнсә дә, алар хәзердә шул мохиттә. Рөстәм Миңнеханов быелгы җиңүнең аеруча әһәмиятле булуын билгеләп үтте. Высочайшее спортивное мастерство, слаженный командный дух и несгибаемая вера в победу привела вас к рекордному 18-му титулу. Коронавирус белән бәйле рәвештә быелгы Дакарның булу-булмауы да ахыргача билгеле түгел иде. Дакар открывает... Бу елда Дакар ярышы беренче спорт вакыйгасы. Сугуд Гарабстанында Россия гимнын яңгырату бездә зур горурлык хисе уятты. КамАЗ Мастер командасы ел сайын Дакар ярышларыннан соң Кремльгә килмичә калмый. Башка елларда алар беренче яки башка призлы урыннарны алалар иде. Ә быел менә шу бидуиннардан күренгәнчә барлык призлы урыннарны яуладылар. Әлеге сыннар никадәр авыр булган кебек, җиңү да шулкадәр катлаулы һәм кыен юллар аша бирелде. Дмитрий Сотников Дакар чемпионы, балачактан техника белән мавыккан егетнең спорт карьерасында бу беренче җиңү. Шуңа президент кулыннан иң беренче булып ТССРның 100 еллыгы медалендә ул алды. На сегодняшний день быел Дакарны оештыручылар шулкадәр тырышканнар, һәр этап үзенчәлекле иде. Участоклар бер-берсенә охшамаган. Дакарда иң истә калган күренеш ул КамАЗның учып барган вертолет белән бәрелүе. Антон Шибалов бу хәлне сизмәүләрен сөйләде. Ни пилот не видел вот этого бугра. Без кымнан барганда алда калкулык барлыгын күрмәдек тә, вертолет безнең өстән очып бара иде. Алар ярышны видеога төшерәләр. КамАЗ сикереп куйды һәм бәрелде, тик бернинди дә зыян килмәде. Кремльгә бүген узышчылар гына килмәгән, штурман механиклар да монда. Шуларның берсе Илгиз Әхмәтҗанов. Аны да президент котлый. Машинаның параметрларына карап барырга тиешмен мин. Әгәр алар ниндидер чиктән узса, критический моментка җитсә, мин алар турында әйтергә тиеш. Иң мөһиме минем тагын давление, тәгәрмәчтәге давлениеларны карап барам, грунтка карата. Командадагы бердән-бер хатын-кыз Гөлнур Нәбиуллина аш-су устасы. Команданың җиңүендә аның да өлеше бар. Чтобы ребята восстановились. Ир-атларга һәр вакыттагыча тәмле, туклыклы ашлар пешерәбез. Әлбәттә, ит ризыкларына өстенлек бирелә. Рөстәм Миңнеханов чемпионнарга бүгеннән үк алдагы узышларга әзерләнергә кушты, чөнки артта калган көндәшләр һичшиксез тизлекне арттырырга теләячәк. Илдар Сафиуллин, Шат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.